Ер йөзендәге иң кадерле кешебезне, тормыш иптәшем, әсәебез, кайнабыз, өләсәебез, карсәебез, Фаягөл Габидулла кызы Рысаеваны алтын юбилее менән кайнар котлайбыз. Күгәрсен районы Күгәрсен авылында туып үсә безнең кадерлебез. Кулына диплом алган кызы юллама менән Тләүмбәт авылына балалар баксаһына тәрбиясе итеп эшкә ибәрәләр. Шунда ул үзенең тормыш юлдашын Айрат Ирәндек улын осрата. Хәзер уларның тормыш корып яшәүләренә 29 ел булып та киткән. Бер артлы өс мөхәббәт емештәре кызлары Азалия, улдары Алмаз һәм Айгиз дөньяга килә. Безнең кадерлебез алсак йөзле, итәгатьле, ярдәмсыл, изге күңелле кеше. Уны ошо матур юбилее менән котлап, исәнлек, һаулык, бәхет, шатлыктар һәр вакытта шулай яшь булып калуын теләйбез. Янекәем, һин булганга без бәхетле. Тагы ла озак елдар иңгә-иң терәшеп яшәйик әле. Балаларыгыз Азалия, Алмаз, Айгиз, кияүгез Альберт, киленегез Әлия, yeğen-yeğensәрдәрегез Асель, Ильяс, Алсын исеменән тормыш иптәшегез Айрат Ирәндек улы бына ошондай котлау сәламе юллай. Юбилейгыз мүбәрәк, табындарыгыз түңәрәк булһын. Анда яқты һинең караштарың, назлы елдәй кисләндерә һулыштарың. Һинең өчен янәмдә кызганмайым, һиннән башка яшәй алмайым. Һиннең өчен утта янам, һиннең өчен яннәремдә һугалам. Һиннең өчен йырларымды йырлаем, һиннең өчен күктән йондызы менеп алам. Тормыш диңгерендә йөзһәк ине аккошлардай икебез генә. Бүләк иткән назларыңдан, язларыңдан күккә ашак ине ялкындарына. Һиннең өчен утта янам, һиннең өчен яннәремдә һугалам. Һиннең өчен йырларымды